Керәшен халкы бик итәгатьле, тәртипле халык, акыллы халык. Аларның традицияләре сакланган. Алар аннан оялмыйлар да, ничек бар, сакланып калу өчен. Үзләренең фольклор, әйе, дәртле. Фольклор бик дәртле. Без менә керәшен җегетләре белән укыдык, хәзер дә бик якын дуслар. Күбесе белән укыганда ук җырлары бик матур аларның. Без даже ат җигеп, шушы керәшен авылларына класс белән менә торган ик концертлар куярга. Инде әзерләнәсең анда класста, мәсәлән, частушкалары, керәшен көй дигән махсус көйләр бар. Менә шуңа күрә Кайсы авыллар, кайсы яклар? Бу безнең Келәтле авылы, Балчыклы авылы, Кушай авылы. Бик танылган кешеләр дә чыккан ул керәшеннәрдән. Безнең авылда Сабантуй булган вакытта шушы керәшен авылларына гармун күтәреп, националь киемнәрдә, моны әниләр сөйли инде. Керәшеннәр бер яктан килә, кушайлар, балчыклылар, келәтлеләр төшә торган булган. Үзе бер фольклорный бәйрәм сыман. Безнең авыллар менә Петров бәйрәменә менәләр иде. Петров Сабантуйлары буладыр иде. Кстати, менә Петров Сабантуйлары безнең якларда тоже аякта, аякка басты бер 20 ел элек инде. Шуңа күрә керәшеннәр бар.